Авангард агрофирмасы хезмәтчәннәре өчен традицион сабантуй үткәрде. Аның кысаларында язгы кыр эшләрендә югары нәтиҗәләр күрсәткән 200-гә якын алдынгыны хөрмәтләделәр. Бәйрәмдә Акбарс холдингы җитәкчелеге, шулай ук Чуашстаннан килгән кунаклар да катнашты. Алдынгылар сабантуеннан безнең репортаж. Солью как символ богатства. Кунакларны мәдәният хезмәткәрләре, үзешчән сәнгать осталары милли аш-су, җырлар белән каршы алдылар. Шулай ук алар хузурына татар, чуаш, рус ишегаллары күргәзмәсе дә тәкъдим ителде. Биредә алар чүлмәк тә ватты, утын да кистеләр. Бәйрәмнең тантаналы өлешен агрофирманың генераль директоры Николай Курчаткин ачты. Буквально за короткое время были посеяны зерновые. Ел буена эшләнелгән эшкә нәтиҗә ясаганда агрофирманың төрле өлкәләрендә хезмәт куйган хезмәткәрләргә мактау грамоталары, кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Алар арасында 30 елга якын механизатор булып эшләүче Наил Гыймадов та бар. Эшләгән эшләрем өчен медальгә лаек булдым. Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Шулай хөрмәт иткәннәр өчен, зур бүләкләр өчен, телевизор белән бүләкләделәр. Бик зур рәхмәт. Тагын шулай әле яңа Ягуар комбайны да бирделәр миңа бүген. Бер артлы сәхнәгә күтәрелүче алдынгылар арасында Николай Николаев та бар. Бу хезмәтенең беренче генә бәяләнүе түгел. Бу өченче награда булганды. Барсы бар серебряный медаль. Тагын бар доблесть турт. Бу өченче золотой медаль бирделәр. Акбарс холдингының генераль директоры Иван Егоров һәм район башлыгы Раниска Мартинов кулыннан бу көнне районның һәм Чуашстанның алдынгы тербекчеләре, механизаторлары мактау кагызлары белән беррәттән кыйммәтле бүләкләр дә алдылар. Бәйрәм мул табын артында үзешчән артистларның матур җырларын тыңлап, күңел ачып дәвам итте. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.